Алдағы құтлау сәлемебез Кабат Кузнецк шәһәренә оча. Бибарсова Әлфия Айсеевнаны барша яраткан племенниклары һәм племенницалары, шулай ук барша туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Безнең кадерле апабыз шикелле туганнар бик сирәктер. Ул кеше хәтере саклаучы, бар эшен уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәк тә, ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме, кирәк икән ул ярдәмгә чаба. Әлфия апабыз заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Ул бу тормышта бик матур ана да булды, сөекле әбекәй дә, хөрмәт ителгән тормыш иптәше дә өстәвенә. Карагыз әле, нинди матур балалар тәрбияләде ул. Ике баласы да аны хөрмәтләп, яратып, сүзеннән чыкмыйча яшиләр. Без дә исә студентлар булган чагыбызда апабыз янәшәсендә тордык. Ул безне укытыр өчен тырышты. Һәр вакыт пешкән ашы белән, җылы күңеле белән каршы алып озатты. Без аңа мең рәхмәтле. Кадерле без, сиңа чын күңелдән балалар бәхете генә түгел, оныкчалар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле. Шөкер Алла, без гел бергә булдык. Хәзердә бер тамырдан торган олы агачтай бердәм яшибез. Я Раббым, ошбу кардәшлек җипләрен өзмә. Бер көнлек дөньяда бер-беребезгә олы терәк һәм ышаныч булырга насыйплар кыл. Апабызга туган көнгә без китердек чәчкәләр. Аның бугын күргән кешеләр бу бик яшь диерләр. Йөзең чибәр, холкың күркәм, барысы да соклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Әлфия Айсеевна, барча кардәшләрегез гаиләләре белән юллаган бар теләкләрне чынга ашсын. Рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә кабат җыр юллыйбыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде
туйған үшін. Yoqtu dunyolardan kim to'ygan, Yaşıt Xudoy yuzlari to'lgan үшін. Yoqtu dunyolarga bir tug'ash, Yaşarga edi to'ygan үшін. Yoqtu dunyolardan kim to'ygan, Yaşıt Xudoy yuzlari to'lgan üçün. Yoqtu dunyolardan kim to'ygan, Yaşıt Xudoy yuzlari to'lgan üçün.